Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Halal күш белән табылган мал, исламда 5 багананың берсе булган закат түләү һәм хәйриячелек, шушы сораулар хакында без Чаллы-Яр мәчете имам хатибы һәм үзенең бик күп игелекле эшләре белән танылган сәүдәгәр Илдар хәзрәт Зияров белән сөйләшәбез. Әллә безгә менә үзем генә уйлап куям, теге кайбер мисаллар белән шул үткәндәге бай тарихыбыз белән кешеләрнең теге аңын байытып торуда җитми микән. Әйтик, менә бүген безнең татар арасында бармы 1-2-3 кеше булса да менә зурлап татар меценаты дип әйтердәй шәхесләр. Чөнки менә шул ук 20-нче гасыр башына әйләнеп кайтсак, bir туган Хөсәйновлар салдырган таш мәдрәсәләр, мәчетләр бүгенгә хәтле менә шул тарих турында сөйли. Шушы хәйриячелек турында сөйли. Шушы шәхесләрнең бер канатын дин итеп, икенче канатын гыйлем һәм дөнья итеп тоткан шәхесләр булуы турында сөйли. Алар менә әйтик, шул Хөсәйновлар шәкертләрне хәйрияче булып чит илләргә укырга җибәргәннәр. Алар өчен теге тору урыннары булдырганнар. Гомумән, менә бүгенгәчә исемнәре сакланып калган. Шушылар үрнәгендә эшләүче татар меценатлары бүген бармы гомумән? Монда инде мин икелешкә бүлеп җавап бирәм. Менә онытмаса, сам искә төшерсез. Менә бүгенге көндә бар меценатлар юкмы дигәндә, монда исемнәрне әйтү, үзләреннән башка әйтү ислам динендә бит хупланып бетмәде бит. Чөнки әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшли икән, ул яратмый дип инде ул риза булмый, аның исемен дөньяви яктан кешеләр белсен өчен мактасак. Чөнки сез бит үзегез дә яратмыйсыз, игелекле эшләрегезне кемнәрне күрсәткәнен мактанып әйтеп. Ул чөнки ул турда катгый хадис бар, аны китерүдә куркыныч дип әйтергә кирәк. Аның иң беренче утка атыла торган кешеләр турында сүз бар. Иң беренче утка атыла. Алар кемнәр инде? Гомумән әйткәндә, кешеләр мине мактасын өчен эшләгән эшләрен кешеләр ул галим дә, шундый кешеләр алар турында ул хадисны беләсез. Чөнки ул зрак кешенең бүтән вакытта сөйләрбез ансында. Менә ул шуңа күрә шуңа нигезләнеп, ул төп кайсыларның берсе. Шуңа күрә мин әйтә башласам хәзер аларның эшләрен юкка чыгарган кебек килеп чыгарга мөмкин, алар әйтергә мөмкин, һәм әйтәчәкләр дә. Син минем өлешкә кирдең кебек, минем ахиратка җыйган капиталымны юкка чыгарып килеп чыга. Ул бетереште Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кеше уйларга мөмкин, миңа әйткәннәр аны мактасын өчен һәм килеп чыга, аның бүтән булган ахират өчен җыйган изгешләре юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә шәхесләр бар дип әйтәсез килә. Мисал өчен безнең шәһәрдә дә бар, бүгенге көндә менә алга таба бара, ул эшләми дип әйтеп булмый. Безнең шәһәрдә дә бар бушка ашату мисал өчен. Ул бик мөһим. Без яшибез, кешеләрнең проблемаларын белмичә качаганда. Белмибез, үзебезнең ашарга бар, без бүтән кешенең дә ашарына бар. Кайсы кешенең бит ашарына юк, шуңа күрә ул бит инде минимальный дәрәҗәдә дә җитеп бетми кешегә. Шуңа күрә бушка ашату бүген безнең шәһәрдә оештырылган. Ашау иң мөһиме, кеше ашый алмаса бит ул яши алмый. Яши алмаса иннән калган да бул эшләй алмый. Шуңа күрә иң минимум. Менә алар Аллаһның рәхмәте анда кешеләр бар. Һәм мин кичәгенә мисал өчен Казанда булып кайттым. Анда алгарак киткәннәр дип әйтергә кирәк, башкалар буларак безгә аларга ияргә кирәк. Анда бик зур эш алып барыла, анда аларның 5 җирдә ашаталарлар. Һәм инде анда бар куна торган җирдә. Кешенең бит ашарына булмаса бик кыен. Һәм инде бунасы булмаган, кунарга, чөнки мин аны үземдә, үз тормышымда ул инде бомж булдым дип әйтә алмыйм, ләкин шундый хәлдә калган булды, ашарга көнгә илетин мисал ул бик кыен. Ашарга булмаса, соран биреп булмый инде. Шуңа күрә һәм менә элек сайтлар сайын бик мактасалар да, мин менә Чаллыга килгән беренче көнне мен кунуруым булмады. Ба килеп чыкты, аэропортка барып, диванда кунурга туры килде. Һәм ул андый һәр кешенең андый чаклары булды. Турыр җирең булмаса, ашарың булмаса, сиңа бик кыен яшәргә. Шуңа күрә менә моны ике эшне булдыру мөселманнар алдына икән, ул мөселман ислам диненең дәрәҗәсен күтәрә. Һәм Аллаһ тарафында ул кешеләр безгә сынау итеп җибәрелгән. Без алар турында кайгыртабызмы, юкмы? Шуңа күрә менә бу эшне башкаручылар юк түгел, алар бар. Алар билгеле кешеләр. Һәм инде утырып чыккан кешеләр дип әйтик, алар белән эшләү, алар бик шулай бик кыен ситуациядә кала кеше. Ниндер кыен хәлдә калган, дөрес булмаган юлга кирип киткән. Һәм ул булган чыгасы килсә дә, аны чыгарга ярдәм итүчеләр бик аз. Кешене аска тарту бик җиңел. Кешене бузу, кешене аска тарту, начарлыкка тарту бик җиңел. Кешене үскә күтәрү ул бик кыен эш.
иманлы болсын, тәртіплі болсын, ол бір тегіс түгіл. Бір тегіс асқа бұзу кішіні көпке жеңіл, яқсытып қара. Шуңа көрі отырып шыққан кішілер қазында шуай қойыштырылған, бұл енді сынтыр реабилитация ол енді белгілі. Сынтыр үзәк реабилитациясына отырып шыққан кішілер. Чүнки ол бүтін жәмғият үшін қорқыныш, әгерде ол кішілер қайтқаш өздеріне орын таба алмайлар екен, біздің проблемалар бек көп артачақ. Алар енді ішлейбашылар кіші отырған вақытта оғы шейлер аның білен. Аңара шығу юлларын көрсетілер, дини тәрбие, һәм профессия ниндер һөнәргә өйрәтеп чыккач инде алар үзләрен җәмгыятьнең бер әгъзасы итеп хис итә башлар. Шуңа күрә бу бик ул юнәлеш безнең шулай ук безнең шәһәрдә дә куллану табылыр дип уйлыйбыз һәр кешегә. Шундый кыен җирләрне эшләүче кыен җирләрне табып, шул җирдә эшләүчеләр әз түгел. Ләкин без уйлыйбыз менә элек ничек булган. Элек ничек булганга без кайтсак, мисал итеп мисал менә без галәмә дәресен карадык бит ничек булган, ничек тиз арада төзегәннәр. Чөнки алар уйлап тормаганнар. Җыелганнар, төзегәннәр, анда бернинди. Менә бу көндә безнең җәмгыятьне карарга мөмкин. Шулай ук менә мисал итеп карарыз бит. Чөнки бүтән безнең иң беренче кирәк бит иң башта татар дип әйтергә шәһәрнең. Чөнки әгәр дә бер кеше генә сорап бирсә, шәһәрдә бер сәүдәгәр, бер предприниматель әйдәгез төзибез дип. Икенче кеше аңарга әйтергән икән, син үзең йөрисең, үзең төз дип инде. Ә безнең бу эшкә алынды, шәһәрнең башлыгы алынды, бу эш өчен җаваплы дип үзен сизә. Һәм аның тирәсендә туплану кешегә җиңелрәк. Чөнки ул анда көнләшү юк, шәһәрдә бер генә башлык бит инде. Шуңа күрә көнләшү булмыйча, бүтән кешеләр безне күп кенә сәүдәгәрләр җыелып, бүгенге көндә җыелуның күрәсен файдасын инде. Бу инде күзгә күренә. Менә бу шулай шундый уңай мисалларның берсе дип әйтергә кирәк, кешеләрнең кузгалуы дип әйтергә кирәк, кузгалу. Чөнки ул мәчетне 10 мең биреп кенә, 20 мең биреп кенә төзеп булмый. Анда ярдәм булырга тиеш 1 миллион, 5 миллион, кемнең 10 миллион анда бар, кемнең тагында күбрәк бирүчеләр бар. Чөнки сәүдәгәрләр бит алар балаларына алып куя, фатир на всякий случай дип инде, тормыш төрлечә булырга дип. Шул үзенең баласына алып куйган фатир тирәсендә уларның мөмкинчелеген күрсәтә инде. Мөмкинчелеге бар икән, ул инде шундыйрак ярдәм күрсәтергә дә мөмкин. Элек ничек булган дигәндә, монда ничек яшәгәннәр, аларның фикер йөртүләре икенчерәк булган, иркенрәк. Безнең менә фикер йөртүнчектер бер тирәдә генә торырак, үзебездән үзебез куркып, biz әйбәт булудан куркабыз. Артык әйбәт эшләп куйсак, миңа бит килешми, артыграк китте ахырсы. Дип кеше үзен киметеп куя, артыграк. Уйлап куйды 5 миллион бергә. Күбрәк ахыры бер артык кеше алдында күрнәсе килми кешенең яхшы эшләгәндә дә кеше киметеп эшләп куйган. Үзенә үзе самоконтроль кирәк миңа якка. Ничек яшәгәннәр элек 20нчы гасыр башында, менә ул Рамиев безнең бар. Алар ике туган. Закир, Мөхәммәд Закир дип әйтгәндә, турырак дөресрәк әйткәндә, ул инде зур сәүдәгәр булган, ләкин белемле дә булган, дини дә булган, проблемаларны күргән. Ул бу сәүдәгәр булгач, яшәгән бу җәмгыятьтә, һәм менә бу татарларның җәмгыятендә нинди проблема бар күргән. Һәм аларны чишү юлын ничек тапкан. Ул сөйләп кенә йөрмәгән. Ул журнал оештырган. Чөнки ул аңлаган, бер кеше генә сөйләп монда әз, проблемалар күп. Кайчагында менә бу җәдитлек шурын юкка чыгару да бар. Менә кайчагында шундый фикер бар, бу җәдитлек шуры булган бит инде, ул шуннан кирип киткән. Кайчагында шундый фикер бар, ул шулай ук бердә ярдәм итми безнең вакытта баруга. Тик торганда, мисал өчен мөселманнар яшәгәннәр, урысча припевающий, рәхәт яшәгәннәр, шул кадәр рәхәт яшәгәннәр, бер проблемалары аларның булмаган, кадими мәдрәсәдә укыганнар, һәм каяндыр килеп чыккан шундый начар җәдитчеләр. Һәм алар буза башлаганнар динне. Һәм алар аркасында кайсы китеп чыгара эволюция булган дип китеп чыгара. Аның сәбәпләрен аларга китерсәк, без бүтән кешене гаепле калдырырга мөмкин, һәр вакытта ниндидер сәбәп табарга мөмкин. Безнең тормыш үзгәргән 19нчы гасыр ахыры, 20нчы гасыр башы нәрсә ул безнең промышленный революция дип атала торган вакыт. Гомумән Россия империясында һәм гомумән дөньяда зур үзгәрешләр. Кешеләр алда яшәгән кешеләр шәһәргә күчә башлаганнар, күп кеше эшли башлаган, хатын-кызлар да эшли башлаган. Билимле кешеләр күбрәк кирәк булган. Чөнки һәр вакыт сука белән генә сукалап,
бәрәңге чәчеп кенә яшәмәгән бит инде кеше. Комбайннар барлыкка килә башлаган, һәм шундый заводларда станоклар барлыкка килә башлаган. Бу промышленный революция дип атала. Билимле кешеләр кирәк була башлаган. Әгәр дә татарларда бу вакытта җәятлек методы белән мәдрәсә булмаган булса, татарлар нәрсәләр җир сөрүләре һәм заводта эшләләре грузчик була. Билимле булмаган кеше кем эшкә ала? Җәятләрне татарлар битмәсен өчен, аларда билимле булырга тиеш. Шуңа күрә билимле булсын өчен аларга мәдрәсәләрдә бирә башлаганнар светский дөньяви билимнәрдә. Чөнки татар халкы артта калмасын өчен. Күп вакытта китеп, как бы делать нечего дигән кебек инде. Тик тотканнар да үзгәртә башлаган тотканнар түгел. Битмәсен өчен. Бу көндә дә безнең менә проблемаларның берсе татар телендә юк менә Мөхәммәдия мәдрәсәсен элек высшее учебное заведение сыналады, югары уку йорты сыналады. Аны инде йөри төшерделәр урта билсен дип. Дәрәҗәсен төшерә бит. Татарча бармы безнең татарча билим алу урыны хәзер? Без кирәк татар телен үстерә кирәк. Татар телендә өйрәнде кеше, югары уку йорты урыс телендә. Урыс телен хөрмәт иткәннәр, Фәрхетдин дә хөрмәт иткән. Үзәлә мин әйбәт белмим, балаларым әйбәт булсын дип балаларын өйрәткән. Ләкин татарча булырга тиеш, югары уку йорты, югары мәдрәсә булырга тиеш, кеше омтылырга тиеш. Шуннан чыгып инде менә. Аны Арамиевның мисалыннан дәвам итәрбез. Әйтегез. Менә тагын әзгенә каршы төшәсе килә. Менә бу җәдитчелек дигәндә шул ук 20нче гасыр башында әйтик, менә шул ук Фатих Әмирханнар, Тукайлар, мулла малайлары бит инде. Фатих Әмирханның әнисе Ибраһим Әмирханнар. Менә шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә менә дигән итеп укып яткан җирләреннән рус культурасы белән якыннан танышкачтын, алар инде менә дингә дә башка күзлектән карый башлыйлар. Менә бу җәдитчелекнең минусы дигәндә тискәре ягы шунда түгелме? Динне шул мәлдә ничектер теге әтиләр юлын искелек калдыгы дип танып, хата шунда түгелме? Монда бу теманы без бүген күтәрә алмыйбыз, чөнки ул аерым тема, ләкин аларны гаепле дип калдырырга, чөнки монда бездә шундый бар, мәшкәре үзе шундый дип инде. Ул мәшкәре мәсәл булса тагыннан шарак булырга мөмкин. Чөнки ул менә пычакта файда да бар, зарар да булырга мөмкин. Ул җәҗек мәдрәсәсенең алар җавап бирә алмыйлар Тукайның нинди булуы өчен. Тукайны укытканда укыткан кеше Аллаһ Тааланың ризалыгы өчен өйрәтә, иманлы булырга өйрәтә. Инде ул үзеннән чыккан динне аңлый. Менә без әйткән кешеләрне чык аңлаганнар. Әлбәттә, аны бит аларны кыйнап кына булмый. Ул инде төрле кеше бар. Монда алар факторлар, менә шул революция җилләренең шулкымы. Җәмгыятьтә үзгәрешләр барга килгән. Әлбәттә, алар аны җитешмәгәннәр. Ул инде бөтеннесендә яңаша да булсын, сиңа мисал өчен, һәм инде тәртиптә идеальный булсын. Монда карарга кирәк. Әгәр дә бүтәнчә булган булса, менә метод исключения. Әгәр дә укымаган булсалар, менә укыганнар, бүгенге көндә без татарча сөйләшеп утырабыз, менә бүгенге көндә. Әгәр дә кадими мәдрәсәләр генә калган булса, җәятлек булмаган булса, без бүген нинди сөйләшеп утырабыз? Аны бит ул әлбәттә күп кеше мәчетләрне кырганнар. Ул турыда сүз күп кеше вафат булган. Ул бит урысларда, татарларда, динләрдә, динсезләр бөтенсе анда бөтенсе күп кеше вафат булган, кырылганнар. Ләкин әгәр дә менә булмаган булса, җәнчеләр нәрсә булыр? Бәлки татар халкы калмаганда булыр, бәлки оларга кирәк калмаганда булыр. Без дә белмибез. Шуңа күрә алай әйтергә ярамый. Җәнчеләр булмаган булса, без бүген бездә булыр анда әйтеп булган 10 меңнән артык мәчетләр булган революциягә кадәр. Без әйтә алмыйбыз, кадимилек кенә калган булса, хәзер булыр 12 мең мәчет. Бәлки бер мәчеттә булмаган булырга мөмкин. Бер мәчеттә булмаган булырга мөмкин. Аны сезгә могҗиза кебек тоелмыймы? Менә бу репрессия елларында безнең татарның бит инде иң асыл затларын, бүтән шул сәүдәгәрләрне, муллаларны төбе тамыры белән, нәсел белән юк итәргә тырышканнар. Ләкин менә Аллаһның рәхмәте битерә алмаганнар бит. Бу Худайның, Аллаһның бер могҗизасымы? Барыбер шул нәселнең бүген менә тамырлары калкып чыкты. 90-нчы елларда динне шул нәсел балалары, оныклары алып кайтты. Бу инде зур тема килеп чыга, чөнки үзе аерымда. Монда менә без диннең аның төп мәгънәсе дә шунда инде кеше халыклар, безнең халкыбыз
күп ел ислам динин биз ката 1100 жылдан кабыл итүү, ул бүтүн элегирээк аларны кабыл иткенler. Мына бу ислам динин кабыл итүү гомуман алганда саклап биздин Татархан сакланып калуына бир себеп болгон. Биз аны революция вакытында электе көп кенә вакытта сыноолор көп болгон, сакланып калуу, татарны татар булып калуу үчүн диндә булуу инде аның зур роль уйнаган. Шулай дип кенә әлегә карасак була, чөнки ул айрым тем, айрым мен Рамиев мисалын карап китәсе генә килә, чөнки ул ничек аның подходы бит, аның ничек бу проблемаларны хәл итәргә. Ул күргән бит үзгәреш бара. Шулай ул бит инде предприниматель, сәүдәгәр. Анда бит төшүп каласы килми. Ул бер яктан эшләргә мөмкин. Татарларны, билимсез татарларны алмышка, бүгенге көндә дә ул бар мисал өчен. Кемнәрне ала инде? Менә бөтен халык билимле, татар билимсез. Ну бит инде бүлә дип акчасы эштәнсез кала алмый бит инде. Ул аңа җаваплылык бар. Рамиев эшли икән, Рамиевлар эшли икән, татарларга файда. Эш урыннары бар, мәдрәсәләр, мәчетләр. Икенче яктан килеп җитте үзгәрешләр җәмгыятьтә, билимле кешеләр кирәк. Кайын алаларны алырга кирәк. Аларны өйрәтергә, укытырга кирәк. Ярар, кадим мәдрәсәсе бетерде. Ну ул белем белән генә бит ул заводта эшли алмый. Килеп чыганчык, татар кешеләрне алабыз, урысларны алабыз килеп чыга. Татар кеше нәрсә шул җир сөрәдә инде, урысчы булып эшли. Бөтен кешеләр билимле халыкларны эшли. Алар приказчик була, алар инженер булып эшли, алар килеп чыга. Шуңа күрә ул бу проблемаларны күргән һәм нәрсә эшләгән, ул журнал чыгара башлаган Шура, ул инде киңәш дигән сүз бит Шура. Һәм анда ул вакытта Уфада булган Ирзатдин Фахретдин, ул инде хәзрәтләре муфти хәзрәтнең ярдәмчесе дип әйтгән, казый һәм ярдәмчесе һәм ул муфтиның эшен алып та барган дин эшләрен күбесен. Һәм ул инде казый буларак төрле проблемаларны белгән, мөселман дөньясындагы нинди проблемаларын бөтен шикаятьләр белән белгән. Һәм уларны ничек чакырган? Менә шушы кеше ул бит үздә белемле кеше булган, Рамиев Мөхәммәд Закир. Дини кеше үздә алып барылган, ләкин ул чакырган ул вакыттагы фикер йөртә белә торган кешене чакырган Ирзатдин Фахретдинне Уфадан күчереп алып килгән Оренбургка. Хамарга мөмкинчелек биргән шу журналны. Нинди кеше булган Фахретдин? Ул үзенә каршы мәкаләләрендә менә кадими булган муллалар бик каты аңа каршы яза торган булганнар, аларны кандай бастыра торган булган, үзенә каршы фикерләрне. Шура төрле киңәш. Һәм ул тузганчы укый торган булганнар ул журналны кулдан кулга йөри торган булган, чөнки анда менә бу нинди сораулар барлыкка килгән ислам җәмгыятендә, ничек безгә бергә яшәргә, ничек динне күтәрергә, ничек менә сәүдәгәрләр эшләре белән дин эшен бергә алып барырга, эшчеләр белән ничек мөнәсәбәт гомумән яшәү рәвешен нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Кешеләр сораганнар, шуларга төрле фикерләр белән җавап биргәннәр. Әйтергә була инде менә алар аркасында революция булганды. Алай кешене гаепле калдыру бик җиңел. Ирзатдин Фахретдин алар битенә тырышканнар, безнең динебезне, халкыбызны күтәрү өстендә эшләгәннәр. Алар гомерләрен шуңа җәлеп иткәннәр, бүтән тулысынча буйсындырганнар. Шуңа күрә менә Рамиевның мисалы проблемаларны чиксештергә, кешеләрне табып, кешеләрне җыштырып, анда шундый проблемалар буенча, һәм ул менә бүгенге көндә җитеп бетми дип әйтергә, проблемаларны шулай киң төрле яктан бәхәс түгел инде, төрле яктан карау, төрле кешенең фикерләрен карау. Һәм без түземсезлек дип әйтергә була бар инде. Менә шулай дөрес, безнең проблемаларның берсе, без бу вакытта ничек килеп чыга. Мин мөселман, миңа бу ошамый, мин мөселман һәм миңа бу ошамый икән, бу нәрсә бу харам. Шундай гади фикер йөртеп килеп чыга, һәм син минем фикеремә туры килгәнчә кадәр син мөселман түгел, я мин мөселман, я мөселман. Шундай кара каршы бик күп безнең бар. Дөнья бит ул киңрәк, Аллаһ Таала дөньяны яраткан киң һәм матур итеп, анда төрле кешедә үзе ул Аллаһ Тааланың барлыгын таный, берлеген таный, гыйбадәтен кыла, без аңа бәйләнергә тиеш түгел. Аның үз фикеренә, чөнки менә бу чиракта без карыйбыз билимле кеше. Менә бу ничек итеп мәхәлләне оештыру мисалы. Инде аларны гаепле итеп калдырсак,
нәрсе инде ул иң җиңеле гаеплетип калды. Алар гаепле, алар булганга, шуңа күрә революция булган, шуңа күрә булай булган, шуңа күрә булай булган. Бу Аллаһ Таала кулында ничек буласын. Ул безгә шундый сынауларны җибәрәсе булган инде Аллаһ Таала нәрсәдер өчен. Хәзер менә алайса соңгы сорау итеп бәлки түгәрәкләрбез. Менә теләсә кайсы кеше баймы ул, әле уртача хәллеме? Әгәр ислам баганасының бер терәге булган закат дигән төшенчәне белсә, ул менә шушы үз көче белән тапкан малдан кайда да булса барыбер өлеш чыгарга кирәклеген акылы белән аңлар иде. Менә бүгенге җәмгыятьтә бездә менә шушыны аңлау ни дәрәҗәдә ул? Закатның мөһимлеге турында Коранда бик күп ул инде намаз белән бергә килә, ул безнең биш баганасының берсе. Анда сораулар бик күп, һәм шул сорауларга дөрес җавап бирмәү аркасында кайсы бер сәүдәгәрләр инде диннән ярарак була, чөнки әгәр дә без аңлатабыз икән, бик гади рәвештә обороттан түлисең 2,5% мисал өчен Аллаһ Таала сиңа бирер. Ул алай дөрес түгел, чөнки ул дингә дә туры килмәй, һәм кеше санап кара калькуляторда булай ул обороттан түли башласа мисал өчен, ул төштәнсез кала, аның калмый акчасы. Ул дингә туры килмәй. Біз ул түләргә тиеш оборотны капиталдан, һәм ул ниндер аның өстәлеп бара икән малы, ул шуңадан түли. Һәм да безнең дөрес аңлатырга кирәк, күп вакытта закат белән сораулар бик күп, аның буенча аерым әңгәмә үткәрергә була. Төп хаталарның инде берсе закатның нәрсә икәнен аңламау. Асылда, әгәр дә миңа Аллаһ Таала 1 миллион инде кирем биргән икән, менә бу киремдә 2,5% 40-тан бері ул минеке түгел икәнен аңлау кирәк. Шул вакытта бөтен нәрсә җиңел хәл ителә. Миңа 1 миллион биргән, 2,5% ул 25 мең генә күп түгел килеп чыга. Ләкин күп вакытта кеше уйлый, мин моны хәзер монда бирәм, мин моны монда бирмим, мин аны больницага бирәсе килә, нишләп? Аның билгеле җирләре генә бар. Иң беренче без аны бирергә тиешендә әлбәттә Аллаһны таныган кешеләргә генә. Аның кайда бирәселәре язылган Коранда Тәүбә сүрәсендә килә. Аның төгәл билгеле. Кайсы кеше ник монда ярам, ник монда ярам. Менә закат түләгәннән соң бик мөһим. 1 миллионнан 2,5% монда сүз бара, налыклар түләнгән, калган бөтенсе түләнгән, дәүләткә түләнгән, калды чиста кирем. Менә шуннан соң 2,5%-ны Коранда язылган җирләргә биргәннән соң калганы бу кешенең милке. Һәм ислам динендә ул кагылырга ярамый. Кул белән тел белән дә. Бездә тел белән кагылу бик киң таралган. Кеше әйтә, аның урында, мин аның урында булган булсам, шулай эшләрем, анда радионы ишеткән бар, аның бит акчасы бар, Алла кайда торган юлны ясамый шунда, ул аны алтыннан да ясарга, мин шуннан ишеткән бар, татар радиоларының берсеннән дә әйтеп кайсы икән. Алтыннан ясарга мөмкин. Бар икән акчаң үзеңнеке, яса закатыңны түлә, шуннан соң ясаң алтыннанмы, көмештәнме. Икенче кешенең закат түләгәннән соң ул аның милке. Аның да бит башы бар, үзе белә кая тутырга икән. Ул аннан садака бирергә мөмкин. Ул аны тутырга мөмкин, больницалар төзергә, шифаханалар төзергә, күперләр төзергә мөмкин, ул шунда мәчетләр төзергә мөмкин. Бездә күп вакытлар ник закат малына бирергә ярам мәчет төзелешенә. Бирәсең закат түләгәннән соң кала үзеңнең бит әле 1 миллион 25 мең алга чыга, 975 меңнең каласының. Менә шуннан соң түлисең инде хәләл юлларда, кайда телисең, ул синең милкең тутасың. Ләкин закат ул синеке түгел бит, ул ярларның өлеше, мискиннәрнең өлеше. Һәм алардан сорамыйча син аны туттың мәчет. Аларның бәлки аларны ашарлар ул биргән акчага. Ә син аларның ашарга дигән акчаларны туттың мәчет төзелешенә. Ул шуңа күрә төп хаталар шундый инде. Төп хата шундый. Дөрес санамау базасын, нәрсәдән закат түләү, дөрес санамау. Һәм инде икенче яктан уйлау, закат, менә бу закат өлеше минеке дип, минеке түгел, ул Аллаһныкы, Аллаһ без агент кына менә бу закатны бирү. Шуңа күрә закатны түләү ул чистарыну, малны чистар. Ләкин икенче яктан өченче хата, 4нче булсын хаталарның берсе, бу сүз бара хәләл малдан, 40-тан бері. Харам юлдан табылган мал, мисал өчен аракы сатты, 1 миллион эшләде, 2,5% түләде, 975 мең аның хәләл буламы? Әлбәттә, ул 975 меңе дә 1 миллионы, тулсына 1 миллион аның харам. Аны инде аңардан ул, аны чистата алмый, аны тулсынча тутырга була, аны инде икенче юллары бар. Аны садака итеп биреп, мәчет төзүшенә кулланырга ярамый. Аны инде
Казаттан барып сорарга була, кайда турга була, аны бик шикле кулланырга. Һәм инде риба процент булды икән, мисал өчен, аңардан да 2,5% түләп, ул чистармы. Халал мал турында була. Халал юлда эшләнгән малның 2,5%-ын тотырга була, Аллаһ Тәала ризалыгы өчен, Аллаһ Тәала кушкан җирләргә була дип инде тиешбез түләргә. Калган мал кеше кайда тели халал юллар үзендә. Бүтән кеше аңарга әйтергә тиеш түгел, син шунда түлә, син нишләп монда түлисең. Һәр кеше үз малына үзе хуҗа. Менә түгәрәкләп алайса, әйтик, менә мәчеткә килгән кеше имамның авызыннан вәгазь тыңларга мөмкин. Бу закат турында тәфсилләп, ишетеп, аңлап кайтып китәргә мөмкин. Ләкин ни кызганыч, безнең бит әле менә шәһәрдә бөтен кеше дә, авылда да дигәндә мәчеткә даими йөрми. Менә ничек иттереп кешенең аңына җиткерергә шушы мәгълүматны? Әйтик, менә кешегә Аллаһ Тәгалә тарафыннан шушындый бурыч йөкләнгән. Ул закат түләргә тиеш. Закат ул менә шушындый әйбер. Ничек аңлатырга? Менә буны имам авызыннан башка нинди чаралар бар? Әйбәт сорау. Бүгенге көндә менә әйткән кебек безнең бар инструментлар бар түгел, инструментлар күбрәк. Кулланыла торган инструмент вагаз сөйләү генә бар. Вагаз сөйләү әлбәттә кирәк, ләкин вагаз сөйләү гомумән нигезе булса да, без бит вагаз сөйләгәндә сорамыйбыз кешенең хәлен. Нинди проблема бар икән? Без гомуми килеп чыга. Гомуми ул һәрвакыт эффективный әйбер түгел, нәтиҗәсе. Менә бездә җитеп бетми, башта кешенең проблемаларын сорау, һәм аңа җавап бирү. Кеше үзенең проблемасын сораганда, әзрәк сораулар бирә аңарга, ул үзе соравына җавап таба ала. Ул турыда безнең мөфти хәзрәт битен күргәнез бардыр, җавап биргән, аның инде бар бер Зәйнулла хәзрәт Расуловның юлда бер сәүдәгәр белән барганда хикәя шундый ул турыда бар. Ул как раз шул темада. Менә безнең җитеп бетми, һәм минем уйлавымча җитеп бетми, публицистика җитеп бетми. Бездә мәчеттә бар, мәчет эчендә генә безнең бар килеп чыга. Менә гомумән газеталарда, Шура журналы кебек, әлбәттә куркырга була, чыгып китә дип инде контроль. Ләкин төрле фикерләрне без күрсәк, яхшырак күрмичә куядыр кит. Менә бүгенге әңгәмәдә мен әйтәсе килә, нинди соруларны мин махсус рәвештә әзрәк кешегә уңайсыз рәвештәрәк җавап бирәм. Сезгә дә бәлки уңайсыз, бүтән кешегә уңайсыз булсын. Нәрсә өчен? Аның әзрәк эчендә кайнай башласын өчен шундай уйлар, кеше борчылсын өчен, мен белән бәхәсләшсен өчен, заочный булса да, ул шулай дип әйтте, ул бит алай түгел. Уйлана, фикер йөртә, уяна аның хисләре, аның үзенең фикере барлыкка килә. Фикере барлыкка килсен. Ул начар әйбер түгел, кешенең фикере булсын, уйлансын, бәхәсләшсен, миңа каршы сүзләр әйтсен. Шунда безнең бит максат кешене уяту. Дингә килсен, уяту. Шуңа күрә аптырак түгел, ничек мин солай сөйлим. Мин әйбәт кенә сөйләргә дә мөмкин. Ул теге мин наданлыктан түгел, мин беләм икенче юлларда бар әлбәттә. Сез һәрбер соравыгызга мин шомартып кына җавап бирергә мөмкин. Өчен уңаена сыпырып кына дигез. Сезгә һәм кешегә ярар өчен публикага. Монда безнең максат булды кешегә ошау түгел, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен тырышырга, кешене уятырга, фикерләрен уяту. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана ла тузигh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bu инде мәгънәсе буенча Аллаһ Тәгаләнең нимәте иман, бер иманга килгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне сакласын иманнан чыгуда. Чөнки ул безгә иман Аллаһтан иң зур бүләге. Шуңа күрә калган проблемаларны хәл итәбез дип, без иманнан чыгып китәргә тиеш түгел һич вакыт. Шуңа күрә. Янсы төп мөһим. Рамкалар Аллаһ Тәгалә бар икән, без шул рамкалар эчендә һәр проблеманы чишәргә тырышырга тиеш, кызып китеп, чыгып китәргә тиеш түгел. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.